Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 31 июль җомга көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшырубызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөньяның йолдызлары программасы белән Төркиянең урам ризыклары язмасын тәкъдим итәрбез. Хәбәрләр. Türkiye ilbaşı Recep Tayyip Erdoğan resmi səfər bilən başqalay Ankara'ga kilgən Livan dövlət başlığı Joseph Aoun bilən ilbaşı rezidensiyasında görüşüp сөйләшкәннән соң оештырылган матбугат очрашуында белдерү ясады. Erdoğan Livanның инде күптәннән төбәктәге кайбер көчләрнең көндәшлек һәм бәрелеш мәйданы буларак иң зур зыян күргән кардәш ил булуына ишарәләп, якын көнчыгышта иң башыннан бирле максат итеп куелган тотрыклылык, тынычлык һәм хезмәттәшлек мохитыннан иң күп файда күрәчәк илләрнең Livanның булуын әйтте. Израильнең Ливанга һөҗүмнәре башланган 2026 елның 2 мартыннан бирле 4300-дан артык ливанлының гомере өзелүен, 2000-нән артык ливанлының яралануын, 1 миллион кешенең өйләрен, туган җирләрен ташлап китәргә мәҗбүр ителүен ассызыклаган илбашы Эрдоğan түбәндәгечә дәвам итте. Биредә тагын бер кат хөрмәтле илбашының һәм Ливан халкының кайгысын уртаклашам. Яраланучыларның тизрәк савыгуын телим. Төркия иң беренче көннән бирле һөҗүмнәргә иң көчле реакция күрсәткән илләрнең берсе булды. Израильнең кешелеккә каршы җинаятьләрен бу барышта көн тәртибендә тоттык. Бу һөҗүм һәм яулауның туктавы өчен башланган дипломатик инициативаларны якыннан күзәтәбез. Израиль һөҗүмнәрендә зур зыян күргән Көньяк Ливанны яңадан торгызу өчен Безнең кулыннан килгән ярдәмне күрсәтергә әзер булуын белдерәсем килә. Ливан илбашы Джозеф Аун исә Төркия белән Ливан арасында ныклы мөнәсәбәтләр булуын белдереп, ике ил халкы мәнфәгатьләре һәм төбәк тотрыклылыгы өчен хезмәттәшлек итәргә теләк бар диде. Эрдоğanга җылы каршы алу, кунакчыллык һәм чакыру өчен рәхмәт әйткән кунак дәүләт башлыгы сәфәренең мөһим чорда тормышка ашуына басым ясап, төбәкнең хәзер аның киләчәге сурәтләнә торган урынга әйләнгәнен белдерде. Аун Төркия-Ливан кардәшлегенең бик мөһим булуын һәм алдагы чорда бу киләчәкне төзү мәсьәләсендә зур роль уйнавын җиткереп, хөрмәтле Эрдоğan чынлап та үзенең күз аллавы һәм тугры ихтияры белән бу мөнәсәбәтләрне яклый һәм бу мөнәсәбәтләрне яңа хезмәттәшлек дәрәҗәсенә җиткерүдә тәвәккәл диде. Юнус Эмре исемендәге институт тарафыннан төрек телен чит яки икенче тел буларак өйрәнүчеләрнең тел дәрәҗәләрен үлчәү максаты белән уздырылучы төрек теле имтиханы өчен мөрәҗәгатьләр башлана. Әлеге имтиханның Авропа тел тестлаучылар ассоциациясе тарафыннан расланган Q-марк сыйфат билгесе бар. Ул төрек теленең халыкара дәрәҗәсе теркәлгән беренче һәм бердән-бер тел имтиханы булып тора. Уку, тыңлау, язу һәм сөйләшү осталыгын бәяләүче имтихан барлыгы 180 минут дәвам итә. Имтиханны уңышлы тапшыручылар B2 һәм C1 дәрәҗәләрендә төрек телен белү дипломын ала. Бу документ Төркиядәге университетларда төрек теле сыйныфыннан азат итә. Академик карьера, эшкә керү өчен мөрәҗәгатьләр һәм тәрҗемә кебек өлкәләрдә мөһим өстенлекләр бирә. Төркия белән бергә Юнус Эмре исемендәге институтлар булган барлык илләрдә бер үк вакытта үткәреләчәк имтиханга гаризалар 3-28 август көннәрендә кабул ителәчәк. Имтихан исә 27 сентябрьдә узачак. Имтиханга керергә теләүчеләр мөрәҗәгатьләрен 3 тапкыр www.sinav.eee.org.tr адресы аша ясый алачак. Имтихан белән бәйле мәгълүмат 3 тапкыр www.ts.eee.org.tr рәсми интернет адресында бар. Türkiye avazı dolkunlarında соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
Израиль һәм Хамас арасында Газидәге сугышны туктату турында килешүгә ирешелде. Хамасның югары дәрәҗәдәге рәсмиләре килешүдә Хамаска коралын тапшыру һәм Израиль гаскәрләренең төбәктән әкренләп чыгуы турындагы шартлар бар дип белдерде. Бу белдерүләр АКШ илбашы Дональд Трамп бу алга китеш турында җиткергәннән соң ясалды. Бер Хамас рәсмие төркем хәзер арадашчылардан һәм Трампның Тынычлык шурасыннан Израильнең килешү шартларын үтәвен тәэмин итүләрен көтә дип белдерде. Сөйләшү алып баручы Гази Хамад Хамасның Гази халкын алга таба кан коюдан һәм күченүдән коткару өчен ташламалар ясаганын әйтте. Иран тышкы эшләр министры Мисырның Дамиетта портында табигый газ танкерларына дрон һөҗүменнән соң Израильнең ялган операцияләре турында кисәтте. Аббас Аракчи Мисырның мөһим төбәк партнеры булуын һәм аның иминлеге өчен Иран өчен бик мөһим булуын белдерде. X платформасындагы язмасында Аракчи төбәк илләрен тынычлыкны бозу өчен Израиль планнарына каршы уяу булырга чакырды. Бу белдерүләр Урта диңгез портында дрон һөҗүмендә 2 табигый газ танкеры яндырылганнан бер көннән соң ясалды. Азербайҗан һава юллары Азал, Баку Карс арасында тарифлы очкыч сәфәрләре башлатты. Азал авиакомпаниясының Хайдар Алиев исемендәге аэропортыннан башланган Баку Карс тарифлы очышы Азербайҗан һәм Төркия арасындагы юлчыларга булган ихтыяҗны канәгатьләндерүне, шулай ук ике ил арасында һава транспортын тагын да үстерүгә өлеш кертүне максат итеп куя. Баку Карс Баку очышлары пәнҗешәмбе һәм якшәмбе көннәрендә чынга ашачак. Пакистанның көньяк-көнбатышындагы Белуджистан провинциясында күмер шахтасында шартлау нәтиҗәсендә ким дигәндә 34 шахтер һәлак булды. Рәсмиләр әйтүенчә, шахтада метан газы аркасында килеп чыккан шартлау пәнҗешәмбе көнне булган һәм коткару операциясе төн буе дәвам иткән. Коткару төркемнәре әле дә шахтадан чыга алмыйча калган эшчеләрне эзли, ләкин рәсмиләр шартлау вакытында шахтада күпме эшченең булуын әйтмәде. Пакистанда, аеруча Белуджистанда шахта хәлакәтләре еш очрый. Испания меңләгән яшь Марокко кешесе Сеута территориясына үтеп керергә тырышканнан соң өстәмә ресурсларны мобилизациялый. Премьер-министр Педро Санчес хөкүмәтнең мөмкин кадәр тизрәк нормальләшүне тәэмин итү өчен Марокко һәм халыкара рәсми затлар белән бергә эшләвен әйтте. Пәнҗешәмбе көнне Сеута чигенә якын җирдә меңләгән кеше җыелды. Бу Испания матбугат чаралары тарафыннан координацияләнгән керү омтылышы дип аталды. Санчес хөкүмәт реакциясын Сеута башлыгы белән сөйләшүләрен белдерде. Пакистанның төньягындагы Брод-Пикта кар көрте төшкәннән соң 10 халыкара альпинист югалган. Команданы танылган Непал тау менәре Нирмал Пурджа җитәкләде. Ул Нимс Дай буларак та билгеле һәм кар ишелүеннән соң альпинистлар белән элемтә өзелде. Төркемдә Непал, Пакистан, Оман, АКШ һәм Кытай тау менәрләре бар иде. Пакистанлы рәсми затлар һәм Пакистан тау менәрләр клубы ашыгыч эзләү коткару операциясе үткәрә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төркиянең уран ризыклары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген без сезне бик үзгә ризык белән таныштырга телибез. Аның иң әче, иң китердәп торучы һәм иң тәмле урам ризыгы дип тә атарга мөмкин. Кыш айларында ул пробиотикларның яхшы чыганагы буларак иммунитетыгызны ныгыта. Җәй көне салкын килеш ашаганда сезне суыта. Төркиянең урам ризыклары исемне тапшыру тизмәбездә без бу җирләрнең тиз ясалучы, ләкин шул ук дәрәҗәдә тәмле ризыкларын тәкъдим итәбез. Бүген менюда тузлау бар. Тузлау Анадолуда мең еллар дәвамында билгеле булган саклау усулы. Яшелчәләрне кышка тузлы суда яки сиркәдә эшетү юлы белән әзерләү төрек аш-су мәдәниятенең бер өлеше. Ул Урта Азиядан Анадолуга кадәр таралган. Ләкин тузланган ризыкларның урам ризыкларына әйләнүе бигрәк тә Госманлы чорында зур шәһәр тормышы үсеш алган вакытта була.
Архив язмалары Истанбулда бигрәк тә 17 һәм 18 гасырларда тозланган ризык сатучыларның булуын күрсәтә. Тозланган яшелчәләр инде өйләрнең киштәләрендә генә калмый, алар базарларда һәм урам почмакларында еш очрый. Тозланган кәбестә, тозлы кыярлар һәм өлгермичә тозланган кавыннар. Күз алдыгызга китерегез әле. Сез шау-шулы Госманлы урамында бер якта симит сатучы, икенче якта ширбәт сатучы, почмакта, кәбестә кыяр һәм кызыл чөгендер белән тутырылган зур пыяла банкалар. Тозланган яшелчәләр шул көннән бирле урам ризыклары мәдәниятенең бер өлеше булып тора. Түрк телендә туршу, тозланган ризык сүзе фарсы теленнән килеп чыккан. Фарсы телендә торши әши нәрсә дигәнне аңлата. Вакыт узу белән ул түрк телендә туршуга әйләнгән һәм әши тәм белән синоним булып киткән. Түрк телендә яшелчәләрне тозлаучы яки аларны сатучы кешеләрне туршуҗу дип атыйлар. Туршуҗу сүзе очрый торган иң беренче рәсми документ Явuz Султан Сәлимнең Гомуми хукук кодексы. Ләкин тозлау сату бизнесы гына түгел, ул шулай ук осталык таләп итә торган традиция. Яхшы тозлаучы яшелчәләрне дөрес сайлый һәм туз белән сиркә балансын дөрес көйли белә. Чөнки тозланган ризыкның чын тәме дөрес әшетү һәм сабырлык белән барлыкка килә. Бүгенге көндә Төркиянең күп шәһәрләрендә яшелчә тозлаучылар үзләренең махсус рецептлары белән билгеле. Кайберләре аны күп сарымсак белән, икенчеләре ачы ярата. Кыяр, кәбестә, борыч, кишер, чөгендер һәм фасоль иң еш тозлана торган яшелчәләр арасында. Урамда тозланган ризык ашауны үзенчәлекле итә торган әйберләрнең берсе тозланган яшелчә суы. Зур пыяла банкалардагы әче һәм тозлы су. Күпләр бер стакан тозланган яшелчә суы бигрәк тә кыш көннәрендә чыннан да көч бирә дип әйтәләр. Истанбул, Әнкара яки Измирда тозланган ризык кибетләре яныннан үткәндә сез еш кына бу сорауны ишетә аласыз. Ачы булсынмы, әллә ачы түгелме? Бер стакан тозланган яшелчә суын әзерләгәндә берничә кисәк кыяр яки кәбестә өстәлә һәм аңа теләгәнчә чили борычы яисә лимон согы кушалар. Бу гади, ләкин көчле тәм урам мәдәниятенең иң яраткан эчемлекләренең берсе. Тозланган ризыклар җиңелчә кабымлык кына түгел, ашларга алыштыргысыз өстәмә. Фасоль ашы белән тозланган кәбестә, пылау янында тозлы кыяр, котлет белән тозланган борыч. Бу әче тәм һәр вакыт төрек өстәлләрендә аерым урын алып тора. Бәлки шуңа күрә тозланган яшелчәләр аш-су мәдәниятенең дә, көндәлек тормышның да кечкенә, ләкин көчле геройларының берсе. Тозлы кыяр банкасы ачылганда тарала торган үткен хуш ис. Тешләрдә кыярның тавышы, бер стакан тозланган кыяр сугы. Менә сезгә иң әче, иң кетердәп торучы һәм иң онытылмас урам ризыкларының берсе. Türkiye'nin uğran rızıkları. Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең язмасына нигезләнеп әзерләнгән Төрки дөньяның йолдызлары исемле тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында Сәйид Баттал Газый Солтан турында сүз алып барырбыз. Төркия тарихы битләрендә шактый батыр бар, ләкин Баттал Газый төрек халкының йөрәгендә аерым урын алып тора. Ул кыюлык һәм инануны берләштергән, кылычы белән дошманга курку салган, иман тулы тавышы белән күңелләргә өмет биргән лидер буларак телгә алына.
Византия диварларында жилфердеген байрактан алып Анадолунун авыл мейданнарына кадәр аңлатылучы риваятләргә кадәр сузылучы хикәясе бүгендә төрек рухының азыгы булып тора. Баттал Газый чыгышы белән бер төрек егете, тарихчылар Мәхмәт Өндәр һәм Вәхби Җәм Ашкун белән беррәттән күп кенә язучы һәм тикшеренүче Баттал Газыйның Хорасанны төрек гаиләсеннән булуын билгеләп уза. Яшьли ислам армияләренә кушылган бу егет Византиягә каршы алып барылган сәфәрләрдә батырлыгы һәм җитәкче сәләте белән дан казана. Ул вакыттагы Габбаси хакимияте астында, аеруча Самарра шәһәрендә чыгышы белән төрек булган гаскәри һәм җитәкчеләрнең тәэсире арта барганда, Баттал Газый да төрек халкының бу армияләрдәге үсешен гәүдәләндергән алдынгы җитәкчеләрдән берсе була. Ислам байрагы астында Византия ныгытмаларына сәфәрләр оештырып, иман юлында кылыч күтәргән Газый буларак исеме һәр җирдә ишетелгән. Еллар узу белән Баттал Газый образын төрек халкы үзенең милли рухына куша. Анадолуның угыз буыннары өчен Баттал Газый төрек ислам герой шәхесенең гәүдәләнеше. Төрекләр аның исеменә Газый дәрәҗәсен өстәп, аны Сәйид Баттал Газый итеп данладылар. Гасырлар буе Сәйид Баттал Газый төрек милләте хәтерендә онытылмас батыр җитәкче буларак яшәп килде. Суфи төрекмән җәмгыятьләре арасында аның чыгышы белән төрекмән булуына ышанылган. Хәзер Баттал Газый, Газый һәм әүлия сыйфатларын үзендә җыйган каһарман буларак кабул ителә. Баттал Газыйның риваяткә әйләнгән батырлык юлы аеруча Анадолу җирләрендә тирән эз калдырган. Риваятләргә караганда, Баттал Малатия сәрдары Хөсәен Газыйның улы. Ул чорда Малатия Византия ишегенә якын урнашкан ислам билеге үзәге иде. Баттал Газый нәкъ менә шул җирләрдә яшьли дин өчен көрәш рухы белән үскән. Гомере буе Малатия һәм тирә-ягын үзәк итеп Кайсери, Әнкара, Иске шәһәр якларында Византия гаскәрләренә каршы сәфәрләр оештырган. Шулай итеп Анадолу җиренең төрек исламлашуында роль уйнаган. Баттал Газый төрек халкы хәтерендә кылыч иясе һәм күңел яулаучы шәхес буларак истә калган. Аны аңлатучы Батталнамә кебек дастаннар бер яктан дин өчен көрәшү дулкынын, икенче яктан изге рухи дөньяны берләштерәләр. Баттал Газый бу риваятләрдә ислам өчен көрәшкән батыр буларак телгә алына. Гомерен дин өчен Византия биләренә каршы көрәшүгә, исламны таратуга багышлый. Баттал Газый дастанында аның кәфирләргә курку салуы, дошман ныгытмаларын кайчак кылычы белән, кайчак зихене һәм хәйләсе ярдәмендә кулга төшерүе әйтелә. Чыганаклар чыннан да Баттал Газыйны ул вакыттагы христиан Византия көчләренә коткы салган, ныгытма һәм шәһәрләрен көч кулланып яисә акыллы ысуллар белән җиңеп алган бер мөҗаһид буларак сүрәтли. Баттал Газый кылыч тоткан сугышчы гына түгел, ул шул ук вакытта гыйлем иясе дә. Дини белем алган, мәчет көрсиендә Коръән укып, хәдис аңлатканда моңлы тавышы белән тыңлаучыларның күңелен яулаган. Аның шәхесе борынгы төрек батыры идеалының ислам иманы белән берләшкән рәвеше. Шуңа күрә төрек ислам дөньясы аны батыр гына түгел, шулай ук Аллаһ юлында йөргән дәрвиш буларак та кабул иткән. Баттал Газый дастаны Анадолу җирләрендә барлыкка килгән дини хикәяви каһарманлык әсәрләренең беренчесе һәм үрнәге буларак кабул ителә. 13нче гасырда язмага төшерелгән Батталнамә Баттал Газыйның изге исемен генә саклап калмаган, үзеннән соң килгән дастаннарга да юнәлеш күрсәткән. Данышмәнднамә, Салтукнамә, Хамзанамә кебек соңрак барлыкка килгән күп кенә дастан һәм риваятләрнең күбесе Баттал Газый салган юлдан барган, аның рухын үзендә чагылдырган. Нәкъ шушы тәэсир нәтиҗәсендә Баттал Газый исеме Урта Азиядан алып Балкан җирләренә кадәр сузылган киң географиядә сугышчыларның изге яуклаучысы, әүлияләрнең җитәкчесенә әйләнә. Аның көрәше һәм шәхесе күп әсәрләрдә яшәп килгән, санап бетергесез хикәягә илһам биргән. Баттал Газый төрекләрнең батырлыгын, иманын һәм ватанга булган мәхәббәтен гәүдәләндергән. Византия ныгытмаларының диварлары астында курыкмыйча сугышкан бу каһарман шулай ук Анадолу җиренең рухи җиңеп алучысы буларак та күңелләрне яулаган. Аның дастан кебек узган гомере чынлыкта төрек халкы бу җирләрдә 1000 ел дәвамында алып барган көрәшенең кыскача нәтиҗәсе, кылыч белән җиңү һәм йөрәкләрне яулау. Бүгенге көндә Баттал Газый рухы төрек ислам җәмгыятьләре хәтерендә яши. Бер илдә патшалык кору гына түгел, ул халыкның йөрәген яулау да чын гаскәри эше. Баттал Газый кылыч һәм дугалар белән җирләрне дә, йөрәкләрне дә яулап алган каһарман.
Hürmetli tыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуа Чипәкнең язмасына нигезләнеп әзерләнгән тапшыру тезмәбезнең киләсе чыгарылышында күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Тапшыруларыбызны төгәлләр алдыннан кайбер хәбәрләр кыскача. Төркия ил башы Реджеп Тайип Эрдоган рәсми сәфәр белән башкала Анкарага килгән Ливан дәүләт башлыгы Джозеф Аун белән ил башы резиденциясында күрешеп сөйләште. Юнус Әмре исемендәге институт тарафыннан төрек телен чит яки икенче тел буларак өйрәнүчеләрнең тел дәрәҗәләрен үлчәү максаты белән уздырылучы төрек теле имтиханы өчен мөрәҗәгатьләр башлана. Израиль һәм Хамас арасында Газадагы сугышны туктату турында килешүгә ирешелде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән сау булашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.